Сәлем дуслар. Сіздің тауышлар ярдәмендә түзілген клиплар хит парады қабат экраннарда. Эфирда топ клип тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Айрат Ильясов. Без башлыйбыз. Дөньяда төрле үзгәрешләр булып тора. Бер нәрсәдә тик тормый үзгәрә. Бүген резидентларның хәлләрен, хит парадтагы үзгәрешләре турында сөйләшербез. Кайсы резидент үскә күтәрелгән, ә кемнәр киресенчә астау җыйган. Буларны барысында бергәләп ачыкларбыз. Гадәттә тапшыруны саубулашу белән башлап җибәрәбез. Югалтасыбыз килмәсә дә, без бүген Гүзәлия белән саубулашырга мәҗбүрбез. Безнең хит парадның тугры тамашачысы Гүзәлия иҗатын бик яхшы белә. Аны ярата һәм тавышларын бер кайчанда кызганмый. Югалтасы килми дип аталган әлге клип тагын безнең белән хит парадта калыр иде. Тик менә топ клипның кырыс кагыйдәләре генә һәр даим яңа сулыш таләп итә. Ә Гүзәлия җиңүче булып, башын горур күтәреп, безнең белән әлегә саубулаша. Ходай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер бетте. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Топ клипның кызыклы моменты ул да булса яңа резидентны каршы алу. Бергәләп яңа клипны, яңа резидентны каршылыйбыз. Топ клипта Тахир Асылгәрәй. Премьераны бергәләп карыйк. Җилизләре түгәрәк, аша җәйге күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Сөю гөлләре кирәк, бу шәкелләр бүләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Алырсыңмы янымда, назланып кочагымда. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Синең җәйләрең үтәр, назлы гомерем бетәр. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк.
Gülden gülge siyinip unut yaşay. Kubelek, kubelek, kubelek. Железлere tugerek, şajege kubelek. Kubelek, kubelek, kubelek. Suyugulları kirek, boşalgındadır bolak. Kubelek, kubelek, kubelek. Kubelekler ömrü kıska değiller, uzak yaşayanları iksirer. Gülden gülge siyinip unut yaşay. Kubelek, kubelek, kubelek. Kubelekler ömrü kıska değiller, uzak yaşayanları iksirer. Gülden gülge siyinip unut yaşay. Kubelek, kubelek, kubelek. Gülden gülge siyinip unut yaşay. Kubelek, kubelek, kubelek. Kubelek, kubelek, kubelek. Илгәрәй су куена башлаган. Күптән түгел генә җырчы егет сәламәтлеген ныгытыр өчен бассейнга абонемент алган. Ул атнага 2 тапкыр йөзеп кайта. Әлегә су куенырга үзе генә йөри. Аранжировкалар остасы Оскар Усманов та аның белән бергә бассейнга йөрергә теләген белдергән. Әлеге иҗади тандемның бассейнга йөри нинди хитлар язылуын безгә вакыт күрсәтер. Yılğalarga su içerge düşep barlı akışlar. Bar kanatlarını kayırmay yaşasak idi dostlar. Güzel bakşada kırılgan akışlar yaları getirmesin bəxtləri var bulsun dünyaları. Güzel bakşada kırılgan akışlar yaları getirmesin bəxtləri
Qarab көңіл sıqlana Bir tamırdan şıqqan gildey Yaşagız siz dünyada Güzel bakşada qırğan Akışlar yaları Kitilmesin bəxtləri Par bulsun dünyaları Güzel bakşada qırğan Akışlar yaları Kitilmesin bəxtləri Par bulsun dünyaları Kitilmesin bəxtləri Par bulsun dünyaları Kitilmesin bəxtləri Par bulsun dünyaları Рафаил Латипов жырлар көтә. Рафаил абый тырышып үз репертуары өстендә эшләр алып бара икән. Күптән түгел генә дүр җырын төрле аранжировка ясаучы егетләргә тапшырып, алардан матур жырлар көтә. Жырларга килгәндә, жырларын гаилә, балалар турында яздырга тырыша. Бер җыры туйларга багышлап яздырылган. Шул җырга Рафаил абый зур өметләр баглый. Ә хәзер Рафаил абыйның "Сөям сине" дигән клибын карыйбыз һәм аның өчен тавышларыбызны кызганмыйбыз. Әлләйінде сизмәдең, сине күзләп йөргәнем. Турыгыздан үткән сайын яңарадыр киселәрем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем. Сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем. Сөям сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем. Сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем. Сөям сине сөйгәнем. Мусу минем төннәрем, ялгыз калсам сөйгәнем. Синең якты йөзләреңне йолдызлардан өзләрем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем. Сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем. Сөям сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем. Сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем. Сөям сине сөйгәнем. Шын бакчага сөйгәнем, тыңла күңел серләрем. Шын күңелдән әйтәм сиңа, сөям сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем. Сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем. Сөям сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем. Сөям дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем. Сөям сине сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем,
Siyem seni sigenim Siyem seni sigenim Лилия Хайруллина бүләк сайлый. Лилия гаиләсендә тиздән зур бәйрәм булачак. Иренең туган көне җитә. Шул сәбәпле Лилия бүләк эзләп йөрү белән мәшгуль. Җырчы кызның тормыш иптәшен шаккатырырга бик тәген авыр. Беренчедән оригиналь тортка заказ бирергә уйлый, ә икенче бүләген сер итеп кенә ачты безгә Лилия. Иренең яратып кия торган махсус аяк киеме фирмасы бар, ләкин ул кибет Казанда юк. Интернет аша туфлигә заказ бирергә уйлыйм ди ул. Лилиягә бу эштә уңышлар телибез һәм клибын карап, 1320 номерына топ клип 119 саны белән SMS хәбәр юллыйбыз. Кеше бәхетен эзли, шын мәхәббәтен көтә. Саф йөрәкләр таба ала, тиң ярының нәрдән дә. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Туган таңны елмайып, каршы алып сөенеп, күңелдә ачу сакламый, яши кичерә белеп. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Бәхетле булсаң бүлеп бир, бер өлешен дустыңа. Бүләк иткән саен бәхет, сиңа да арта бара. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Әсхәт Дөбершатыр оборона тотырга әзер. Әсхәт үзенең клибын төшерер алдыннан бераз уйланып алган, ләкин барлык булган идеяларын тормышка ашырып, яшьләрчә стильле клип өстендә эшләргә тотынган. Клипта төшүче кызлар өчен махсус кастингта үткәрергә туры килгән. Бу клипны карагач, критика агласын Әсхәт белеп, оборона тотырга әзер. Яшь тамашачылар аны аңлар, креатив һәм матур клипларны рәхәтләнеп карар дип ышана ул.
Dünyada sensiz yaşay olmayıp üzünü görmesem. Seni siyem, süzersen irkem. Gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsin kışakka, mehabbet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. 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 Mehabbet benim yanda yarsı üzünü görgende. Gözlerin nurlar şaşıp balkı üzünü görgende. Şotlıklar basa yüreğim görün üzünü görgende. Baxıtlı itip duyamın bugün üzünü görgende. Seni siyem, süzersen irkem. Gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsin kışakka, mehabbet bomba. Seni siyem, süzersen irkem. Gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsin kışakka, mehabbet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. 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 DJ Радик мәскәүләрне салкын чәй белән сыйлаган. Дөресрәге, үзендә уздырылган кичәләрнең берсендә Салаватны чакырып, аның салкын чәй хитын җырлаткан. Ни дисәң дә, Салават Мәскәүдә дә Салават инде ул. Маэстро хакында сүз чыккач, диджейның сәхнәдәш коллегасы Айрат Сафинда да Салаватның тембрларын ишетеп була дип саный кайберәүләр. Моның чыннан да шулаймы юкмы икәнлеген сез әлеге клипны карап үзегез дә инана аласыз.
күргәннән кирәк миңа күптән аңларга һәрбер иртә саен юк сиңа түгел сәлам бирәм алсу тамларга Миләүшә Фазылҗанова беренче курс студентлары көненә бик тырышып әзерләнә. Музыкаль колледжга укырга кергән беренче курс студенткасы рәхәтләнеп үзенең бәйрәменә әзерләнә. Дуслары белән репетицияләргә йөри, бергәләп ансамбльдә да чыгыш ясарга уйлый җырчы кыз. Миләүшәгә укуында уңышлар теләп, клибын карыйбыз һәм 1320 номерына топ клип 120 саны белән SMS хәбәр җибәрәбез. Sen sağ yere değilsin Uyumda da köngelde de Yaşı bitsin en iyisen Doğan günün beleneni Kaderlen berden bere Dilimizge teleklerine Azın bulsun gönlere Dilimizge teleklerine Azın bulsun gönlere Ayşanmın ayı bolası Görüp şol şeşlerini Min dilim senin her vakit Yılmayıp yaşayan yine Doğan günün bileneni Kaderlen berden bere Dilimizge teleklerine Uzun bulsun gönlere Böyle giderge dip suzan Matur şeşek beyleme Min yaradan sine eni Haklı bulsun beyreme Doğan günün bileneni Kaderlen berden bere Dilimizge teleklerine Uzun bulsun gönlere
Ниһаят, атнаның алдагы резидентларына килеп тә җиттек. Менә алар иң күп тавыш җыйган хит парадның үске баскычларын яулаган клиплар. Шактый күп тавышлар җыеп, хит парадның 3нче урынына лайык булган клипны игълан итәбез. Илшат Сафин грандиоз үзгәрешләр кичерми. Ләкин мактау сүзләрен ВКонтакте сайтында лайкларын күп җыя башлаган. Дуслар булуга да заявкалар җибәрәләр. Җырчы егеткә бу бик тә ошый, мин аралашучан кеше, яңа танышларыма шатланам гына. Алай булса, популярлашып килүче егетне йолдызлык шире йыкмаска тиеш. Ә хәзер аның Агыйдел буйлары клибын карыйбыз һәм 1320 номерына топ клип 121 саны белән SMS хәбәр җибәрәбез. Җитсә яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ошалар карлыгачлар. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Шымырты миләш болынында, күмеләшәү чәчәккә, мине ышанам очрашулар булыр дип киләчәктә. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Хаман ашкына күңелләренең ашкынуы, бу бит тикмәгә түгел. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Шул якыларга синең янга алып бара уйларым, алып бара уйларым. Топ клипның беренче өчлегендә 2нче урынны яулап алган клип. Алсу Фазлыева мәктәптә укый, Азат Фазлыев театр артисты. Алсу бик тырышып мәктәптә белем алып йөри. Гади мәктәп түгел, алып баручылар мәктәбендә белем ала икән. Аның белән бер сыйныфта татар эстрадасының артистлары да укып йөри, тәҗрибә җыялар. Йылдызлы сыйныфта Дилә Нигъмәтуллина, Альбина Апанаева, Гөлназ Сираева һәм башка артистлар да дәрес өйрәнәләр. Азатка килгәндә ул һәр көнне репетицияләргә йөри. Мюзикл өстендә бик тырышып эшли, актерлык осталыгы белән җырлап иҗатташ дуслары белән тамашачыларга премьера әзерлиләр. Фазлыевларның клибын карыйбыз һәм аларга тавыш юлларга онытмыйбыз.
kitem Irken azılı kuyanında Söyüyüm gağı sütem Alın alay teridim Gelin gel iteridim Tarmış yollarından üzerine Şiteklep iteridim Alın alay teridim Gelin gel iteridim Tarmış yollarından üzerine Şiteklep iteridim Yaşılısı kirektir tüteldeki gölgede Salkınları da şılıp tuşum köş bir şişlede Alın alay teridim Gelin gel iteridim Darmış yollarından üzerine şiteklep iteridim Alın alay teridim Gelin gel iteridim Darmış yollarından üzerine şiteklep iteridim Бәхет сулышын үресін Ашық мыйтабын жайын Seni tevgi kuat көргендей Ғашық болам күн сайын Алын алай teridim Gelin gel iteridim Tarmış yollarından üzerine Şiteklep iteridim Alın alay teridim Gelin gel iteridim Tarmış yollarından üzerine Şiteklep iteridim Alın alay teridim Gelin gel iteridim Tarmış yollarından üzerine Şiteklep iteridim Alın al iteridim Gelin gel iteridim Tarmış yollarından üzerine Şiteklep iteridim Tarmış yollarından üzerine Şiteklep iteridim Şiteklep iteridim Атнаның абсолют лидері сіздің тауышларыны жиып, ең бірінші басқышқа мінген клипні құтлайбыз. Башқа клипларға да шондай оңышлар тілеп қаларыз. Элвин Грейнің Татарстан бойынша Ошқына ғұмыр концерт программасы давам ете. Жыршы егіт Татарстанда бірінші тапқыр сольный концерті білән шығышлар ясый башлаған. Татарстан тамашашысы бик жылы қабыл итүне Элвин Грей бик тәгін шотлана. Татарстанны яулашы Элвин Грейға уңышлар тілеп, «Елама Йорсыма» исемлі клибін қарайбыз һәм тауышларыбызны 13-20 номерына 118 саны белән юллыйбыз. Aşmadı gammelge Ant itek bir işken vağdalar Yılama yarsıma Sen üzün gayipli barsınma Yılama
Достлар, не кызганыч, вакытның үтүен сизмичә дә калдык. Саубулашу моменты да килеп җитте. Ә сез яраткан клиплар өчен тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр юллагыз. Яки tmtvonline.ru сайтына клип өчен тавыш бирегез. Шулай ук ВКонтакте һәм Instagram социаль шелтәләрен күзәтеп барыгыз. Киләсе атнада кабат очрашырбыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.